Мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге вагызыбыз хәләл һәм харам турында булыр, иншаллах. Аллаһның тыюлыгы, аның кешеләргә харам кылган нәрсәләре. Дөреслектә, кеше тәнендә ит кисәге бар. Ул яхшы булса, бөтен тәнне дә яхшы итә, начар булса, бөтен тән дә яраксызга чыга. Ул ит кисәге йөрәк. Бухари белән Муслимдә китерелә. Әлеге хадис бик әһәмиятле урын алып тора һәм үз эченә күп файда туплаган. Ул ислам нигезендә яткан хадислар исәбенә керә. Күп кешеләр аны исламның 3/1 ди, Әбу Дауд шириге ди. Әмма хадисның мәгънәсенә төшенгән кеше аның бөтен исламны үз эченә алганын аңлар. Чөнки бу хадистә хәләл, харам һәм шикленең нәрсә икәнлеге аңлатылган. Булар барысы да ислам шәригатен, аны нигезләрен, тармакларын аңлауны таләп итә. Хадисне аңлап китик. Хәләл дә билгеле, харам да билгеле. Алар арасында шикле нәрсәләр бар. Имам Навави әйткән, бөтен эшләр дә 3 төрлегә бүленә. Беренчесенә хәләллеге кешедән яшерен булмаган хәләл нәрсә керә. Мисал итеп, ипи ашау, сүз сөйләү, йөрү һәм башкаларны моңа кертергә була. Икенчесенә ашык төстә харам булган, ягъни аракы эчү, зина кылу кебек эшләр керә. Аларның арасында шикле нәрсә бар дигәненә хәләллеге яки харамлыгы ашык булмаган гамәлләр керә. Шуңа күрә күп кешеләр аларны аңлый алмый. Галимнәр андый гамәлләр турында аятлар, хадисләр яки чагыштыру нигезендә хөкем итә. Берәр эш хәләл белән харам арасында урталыкта булса, аның турында аят, хадис яки галимнәрнең фикере булмаса, үзе җавап эзли. Шәригать нигезендә аның хәләллеге яки харамлыгы турында нәтиҗә чыгара. Шикнең төрләре. Ибн Мөнзир аларны 3 төрлегә бүлә. Кешегә башта харам буларак мәгълүм булган, соңыннан хараммы, юкмы дип шикләнә башлаган нәрсәләр. Аннары башта хәләл булып, соңыннан хәләллегенә шик туган нәрсәләр. Һәм хәләллеге дә, харамлыгы да шик уяткан нәрсә. Моннан тыелу яхшырак. Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам нәкъ шулай эшләгән. Дөреслектә, кайчакта мин өйгә кайтам да, ятагымда хөрмә төшкәнен күрәм. Мин башта ашарга дип аны күтәрәм, ләкин аннары ул садаканың бер өлешедер дип шикленә башлыйм да, аннан баш тартам. Бухари белән Муслимдә китерелә. Һәр хуҗаның үз тыюлыгы була. Аллаһ Тәгаләнең җирдәге тыюлыгы аның бәндәләренә билгеләнгән харамнары. Гадәттә, гарәп хакимнәре чыннан да үз көтүләре өчен билгеләнгән көтүлекләрне саклаган. Аларга якынайшыларны җәзалаган. Хакимнең җәзасыннан курыккан кеше көтүен шул җирдән алып киткән. Ә моннан курыкмаганнар тыюлыкка якынайып, көтүе шуның янында көткән. Шуның нәтиҗәсендә үзләре дә теләмичә тиздән шикләрне үтеп кергәннәр һәм җәзаланганнар. Шул рәвешчә Аллаһның да җирдә тыюлыгы бар. Бу тыюлар гөнаһлар һәм барлык харам нәрсәләр. Буларны эшләүче кеше бу дөньяда да, ахирәттә дә Аллаһның җәзасын алырга лаеклы. Аларга якынайучы, шикле нәрсәләрне эшләүче харамны кылуга бик якын. Аллаһ Субханаһу Тәгалә безләргә һәрбер чаларыбызга хәләл ризыклар һәм хәләл гамәлләр кылып кына яшәргә насыйп әйләсен. Самигъ дуа.